Tatarlarda bir söz var şimdi. Kaçan üzüzlerin küreler, naçarvaklarda mı kaçan mı bilmem indi. Uşulay kırdı indi tülü bizge. Üzüzlerine atalar isen misiz? Mutmin de sizge demin isen misiz? Bitmediniz mi elde? Dünyada mı üzügiz? Ne yatkım kılışının bilen? Kişiler korkanıp kaldılar. Mane ale orıs olanlarını okutmuyorlar şkollarda. Теги татарлар касларым исе дә китмейди, үз милләт, үз дин өчен алар аларның оланнары әле татар теленә өйрәнмәсләр. Валлага шөкер, әле сезнең оланнарыгыз атнага 2 кат бер класта утырып торалар. Яхшы гына. Үз туган телен өйрәнәләр. Шулай ук сез бергәләшеп торырсыз ала күрсә. WhatsApp-та тагын бер чатны ачырсыз. Үз-үзегез белән анда Сүләшерсіз, жұма күніне жұма мүбәрәк үз-үзігізге yazırсыз, емне картинкаларыны, сөйлетлеріні жіберіп үз-үзігізге әмин дейіп. Оланларығыз да шылай, бірге боларлар, бірге мәдресеге ерілілер. Әттігі кешілер қаслары ұрыс мұл, чуаш мұ, мұқшы мұ, мари мұ, әттігі татар имештір қасы есімі татар. Фамилиясы, отчествосы үзе үз туган телендә сөйләшә алмый. Миңа инде скидка. Мин өйрәнмәгән кеше. Мәктәптә бер көн дә укымаган, дөрес әйткәндә. Шундый миндә возможность юк иде. Бер кайда заявление язып, 2 кат атнага йөрергә булмый иде татар теленә. Үдән ничек кереткәннәр, 12 яшьтәкләр шулай өйрәндем инде. Аннан инде зур шәһәрләрдә урысча гына сөйләшә идек. Үзегіз біләсіз нетек Мәскәу татарлары сөйләшәләр. Яртысы да сөйләшә алмый инде даның-даң деген кебек. Әле. Шул бик яхшы бит. Яхшы хәбәр ул. Әле безне индикаторга урыс телендә регрегация мы индикатала. Естественный деген кебек процесс бара. Сез нәрсәдер каршы басып торасыз шынарга. Бик яхшы. Әле бит безгә безнең беренче татар кешесе Минтимир Шаймиев ул да бер нәрсә дә әйтмәде шуның турында. Бер сүз дә әйтмәде каршы. Ул әйтмәсе бер кем дә әйтә алмый. Начар мы ол, яхшы мы ол. Мин үз фикеремне хәзер әйттем. Ничек файданы алырга була шынардан. Мин монда килдем урыс шәһәреннән Казанга үз гаиләм белән үз динебезне, үз милләтебезне саклар өчен. Алла кушса, аланым Туса Алла кушса, школга барганда Алла кушса, яхшы гына заявленияны язырмын. Алла кушса, WhatsApp-тамы, Telegram-дамы, каямы, шул группаны җыербыз, теге әтиәниләр кастары үз иланнарын заявление белән татар теленә рәтерсен язганнар иде.